Сәлам, малайлар һәм кызлар, һәм сезнең әти әниләрегез. 25-нче гыйнвар. Бу датаны атагач күпләрнең күзләре ышкынланыр, йөрәк тибешләре артыр. Курыкмагыз. Зачетка, имтихан, сессия кебек куркыныч сүзләргә орынмаска тырышырбыз. Якынлашып килүче студентлар көне уңаеннан мин Айваз Садыров музыкаль кайма хит-парады резидентларының әлеге чордагы иң истә калган вакыйгаларына нигезләнеп, кызыклы, башка сымяслык хәлләрне сезгә җиткерермен. Хит-парадның үзенең клип премьерасы белән Регина Темирбулатова ачып җибәрә. Яратмый калалмассың дип аталган бу җыры радио дулкыннарда еш яңгырый. Инде видеосын карап, анализ ясыйк. Регина әле дә булса студент статусын йөртә. Кызыклы хәлгә килгәндә, күптән түгел курсташ Азәрбайҗан егете имтихан биргән вакытта телефоныннан Регинаның җырын кабызып җибәргән. Регина бу вакытта бик нык уялдым ди. Ахыры ни белән беткәндер, билгесез. Тик көннәрдән бер көнне Кавказ якларында Регинаның фан-клубы барлыкка килү турында ишетсәгез, аптырамассыз. Bir күз салып үтмисең, әллә чынлап күрмисең син, әллә юрыр дисең. Bir карасаң күзләремә, күзләрең алалмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый калалмассың. Bir карасаң күзләремә, күзләмәдән миндәйне табалмассың. Дөньяда берәү генә мин, яратмый калалмассың. Bir карасаң күзләремә, күзләрең алалмассың. Минем утым сиңа кабар, яратмый калалмассың. Bir карасаң күзләремә, күзләрең
Чираттагы катнашучыбыз нәкъ менә имтихан чорындагы кызыклы хәлне искә төшерде. Инглиз теленнән буласы имтиханга 1 сәгатькә соңга калган егет ашыга гармун кебек ясалган шпаргалкасын җыярга да онытып, аудиторияга әлеге озын тасманы өстерәп килеп керә. Билгеле, шпаргалканы алып калалар. Тик үз-үзен бик тиз кулга алып, зур ышаныч белән имтиханны 5-легә тапшырып чыга ул. Менә шундый шпаргалка устасы үзен мәңгелек студент дип санаучы Дамир Зиннатуллин 14-нче урында. Kışlar sayırı yüzleri, gül boyunda tağlıkta, yaratkanı günleri biz, üstte bizinin şadlıkta. Kışlar sayırı yüzleri, gül boyunda tağlıkta, yaratkanı günleri biz, üstte bizinin şadlıkta. Yaratушы булганда бер-береңә гашык барлар уртакы якырганда кышлар сайры йөзләре гүл буенда таллыкта яратканы көннәребез үтә безнең шатлыкта кышлар сайры йөзләре гүл буенда Yarın bulsa yanında yaşayanda sıyınır basıp sayırar talına kışlar sayırı yüzleri gül boyunda tallıkta yaratkanı günlerimiz üstte bizning şadlıkta kışlar sayırı yüzleri gül boyunda Минем язым син икән клибы күпләргә таныш. Күпмедер югалып торганнан соң ул кабат популярлар рәтендә. Илмира Сөләйманова студент вакыттагы иң якты хатирә булып бәрәңге алу чорын саный. Һәр уку елының сентябрь аенда була торган бу вакытны Илмира сагынып, көтеп ала торган булган. Укымас өчен теләсә нинди физик хезмәткә дә әзер идек дип елмаеп искә ала Илмира. Ә без исә сүзне аңа тапшырыйк та клибын карыйк. Çeşlerime bağlı büttü yaz ile Biz kavuşkanlar günlerde yaz idi Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şu şaq eylengenleri Devge bülek şeşekler beylemleri Başlarımın şu şaq eylengenleri Taşı sular kağalılıkın Kaytarıp yarlarına Kaytardım mine mehebet Behteli yazılarıma Yeşik canım bu hisler
Яшик ömürni yaz itip yaratılıp Яшик ömürni yaz itip yaratılıp Sizi geldip sayrı kışlar tallarda Paralap sayrar şunu tuğanalarda Biz birge biz şuna yaptı tamlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Biz birge biz şuna yaptı tamlarda Yaratabız şuna mattır yazlarda Taşı sular kağadılıkım Qaytarıp yarlarına Qaytardın mini məhəbbət Bəxtli yazılarıma Кыю кызлар бәлки соңгы арада гына кыйланып киткәннәрдер. Ләкин үзләре сөйләвенчә, студент чорында алар бик тыйнак булганнар. Егетләр дә, кызлар да тулай торакның бер катында яшәгәнлектән маҗаралы хәлләр еш булган. Кухняда плита өстендә ашарга пешерә башладыңмы, саклап тормасаң, югаласын көттә тор. Урынында булса, җиңел суарга ашыкма, туз яки бурыч салып киткән буллары көн кебек ачык. Менә шундый шаяру курбаннары бүген безгә үзләренең балан клибын тәкъдим итәләр. Тизрәк авыз итик, юкса берәрсенең бурыч сибеп китүе бар. Балачакта яратында үсәндер иде балам Күзләре җиткән саен шушы баланы искә алам Бакчаларга йөреп чыгам әмкәй җыядыр балам Әше диян кулыннан балам кабам Бакчаларга йөреп чыгам әмкәй җыядыр балам Әше диян кулыннан балам кабам Күзләре җиткәч тәлгәш кызарып пешкән балам Хатирәләре булып балам балачак ярында калган Бакчаларга йөгереп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян кулыннан балам кабам Бакчаларга йөгереп чыгам әнкәй җыядыр балам Әше диян кулыннан балам кабам Ничә еллар узган инде, исемдә тәме һаман, иң татлысы булган икән, әнкәм кулыннан балам. Дилия Әхмәтшина да тулай торакта торган чорны иң күңеллесе дип искә ала. Дөрес, аның белән берәү дә усал шаярмаган. Тик тулай торакның 9нчы катында яшәве үзенекен иткән. Өстәвенә лифтта эшләми торган булган. Шул рәвешле Дилия әнисе пешергән тәм-томнар ярдәмендә җыйган 56 килограммның 6-сын әлеге 9нчы кат арасындагы баскычларга бүләк иткән. Менә шулай актив яшәү рәвеше белән укуның ярдәме зур булды дип көлә 11нче позиция хуҗасы Дилия Әхмәтшина. Яттым, искә алып йөргән чакларны Тик нигәдер хәзер сине түгел Кашам башка ярларны Сине уйлап янам Утларда мин Сине уйлап ятам Төннәрен Сагыналар сине
Кайнар унлыкны хит парадыбызның иң яшь катнашучысы Лия Шамсин ачып җибәрә. Лия әле мәктәптә генә укуна карамастан олыларча фикер йөртергә тырыша. Һәм инде тизрәк мәктәп белән саубуллашып, югары уку йортының бусагасын атлап керү теләге белән яна. Барысы да булыр Лия. Үз вакытны ашыктырмыйча үз агымына куй да, иң яхшысы син безгә җырлап бир. Дусларыма 10нчы баскыч. Dostları beleni yaşav yemli, dostları beleni көңелле, dostları belen aralaşıp ozan aytağım birine. Dostlarıma rahmet eytip, yarısı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme suyu, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarısı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme suyu, minnen sizge dilekler. Dostları yaktı yıldız, ay nuriday balkıysız. Bu durmuşta şin kişisiz, şuna jengel atlaysız. Dostlarıma rahmet eytip, yarısı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme suyu, minnen sizge dilekler. Dostlarıma rahmet eytip, yarısı bitibe yürekler, bitmez rahatlık süngüme suyu, minnen sizge dilekler. Eşuyni kulağızda, sev selamet yaşayız dip gül şeşem yollarızga. Лилия Гыймаддинова нәкъ менә студентлар көнен истә калырлык итеп үткәрүе белән үзенчәлекле ди. Ләкин бу көнне алар Нептун көне дип атый торган булганнар. Чөнки көн дәвамында тулай торакта су ярдәмендә башкарыла торган шаяруларга үстенлек бирелгән. Коридорга чыкканда бер чиләк су өстенә төшү, я булмаса бүлмәңә кергәндә ишек өстендәге сулы шешә түгелеп, бөтен тирә юешләнү күренеше бу көнне актуаль. Буткаңны үзең пешерсәң, үзең ашарсың дигән мәкалне истә тотып, коменданттан сүз ишетмәс өчен әлеге күлне җыелышып үзләре үк сөртеп ала торган булганнар. Димәк, 25 көнне Лилия сезне су белән кыендырса, үпкәләргә кирәкми. Бу Нептун көне. Яратканда жан атканда, бары дөньяда түгәрәк, күңелләр канатланып оша, гүя язгы күбәрәк. Яратканда жан атканда, күңелләр шәшәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда, дөнья матур яратканда, дөнья киң, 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 бара кышлар безгә тиң. Яратканда, дөнья матур яратканда, дөнья киң, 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 барлы булыйк синдә мин.
Тыңлап торган популяр хитлар концертына кил. Татарча Солянка. Салават Гүзәлем, Гөлдәния Хайруллина, Азат Алсу Фазлыевлар, Рөстәм Закиров, Вадим Захаров, Илдар Ахматов, Ләйсән Гимаева, Ландыш Хамдулла Тимиргалиева, Рамил Шарапов һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 4 февраль Космос концертлар залы. Билетлар заманча.ру сайтында. Ура! 28 гыйнвар. Әти, әни һәм мин концертка барабыз. Танылган артистлар үз балалары белән бер сәхнәдә. Ландыш Нигъмәтҗанова, Артур Марат, Вадим Захаров, Ләйсән Гимаева, Зөлфия Зинуров, Рамил Шарапов, Илса, Фирдус Тямаев һәм тагын бик күп танылган җырчылар. 28 гыйнвар Уникс Балалы Солянка. 297 43 77. Халым агачылары! Бәйрәмнәрне яраткан җырчыларың белән бергә дәвам ит. Татарча Солянка. Артур Марат, Әлфинәс Хәмова, Илмира Нәгыймова, Илсия Бәдретдинова, Венера Ганиева, Алсу Абелханова, Илназ Гарипов, Иркә һәм тагын бик күп танылган җырчылар. Алып барабыз без. Фәрит Галиев һәм Минабри Хавриев. 4 февраль. Филармония. 297 43 77. Винарис илигеткә уку җиңел бирелгәнлектән, студент еллары гастроль күңел ачу өчен бер нинди дә кыенлык тудырмаган. Ул елларда ук ярысы гына гәүдәле Винарис институттан якында гына урнашкан тулай торакка иптәшләре белән кызлар янына йөри торган булган. Ишектән кертмәячәкләре билгеле. Шуңа күрә 3нче каттагы балкон аша керүдән бүтән чара калмый. Чираттагы визитында әлеге Спайдерменның уч төбеннән пәрәвез чыкмау сәбәпче булгангамы, герой егет 2нче катка кадәр менгәч, ялгыш кулын ычкындырып җиргә егылып төшә. Шактый зыян алганнан соң альпинизмнан тыелып тора. Сәламәтләнгәч, ул янәдән әлеге гамәленә керешә. Балконыгызга үрмәләгән гәүдә күрсәгез, куарга ашыкмагыз. Башта җырлатып карагыз. Бәлки Винаристыр ул. Kızaklar gözlerine Karab durasın ikiler Dizlerimde soğulaşımını Kabatıyasın ikiler Ni ulu kadar ikili bir dersi Gidip gitsen ni bulam Kaynar kışağım Havalı hava tutsam ni bulam Gidip gitsen ne bular? Kaynar kuşağım ağalı hava tutsam ne bular? Şunamsın belki emedim Biraz sürelerine Siyayı yanla basadi Gönlüm yuvalardı Şulay bir Ni gulu kadar Gidip gitsen iyi bular Kaynar kuşağım Bağalı hava tutsam iyi bular Ni gulu kadar Gidip gitsen iyi bular Kaynar kuşağım Hava tutsam iyi bular Ганиуллиннар ишле һәм яшь араларда якын булганлыктан, гаиләдә бер юлы 4 студент барлыкка килә. Әниләре өчен 4 студент кызны тәэмин итү җиңелләрдән булмаячагын белгәнгә, кызлар ялларга кайткан вакытларда күрше-тирә авылларга чыгып, концертлар куеп йөри башлыйлар. 5 бер туган кызны бер сәхнәдә күрергә дип җыелган тамашачыларыбызга рәхмәтләребезне белдерәбез. Чөнки шушы концертлар гына безне чын мәгънәсендә яшәтте, укытты һәм кеше итте дип хисләре белән уртаклашты туганнарым дип җырлаучы Ганиуллиннар. Эшләремнең киңәшләре, серләремнең сердәшләре, сез минем туганнарым. Шатлыкларымны күрүче, күңелемне үстерүче, сез минем туганнарым. Чәчәкләрнең алларыдай, татлы шикәр балларыдай, сез бар минем туганнарым, кадерле сез җаннарымдай. Гомерегез узын булсын, Идел елга суларыдай,
туған шундай болсын, менің туғандарымдай. Бейремлерде бірге болайық, көрішіп, жүрішіп тұрайық, аралар жылы тұрсын. Туғандық бірдемлігінен, жанларының біргелігінен, тұрмышлар матур болсын. Шешеклердің алларыдай, татлы шекер балларыдай, сіз бар менің туғандарым, қадірлісіз жандарымдай. Ғырыды қызы болсын, иділ елға суларыдай, болса туған шундай болсын, менің туғандарымдай. Болса туған шундай болсын, менің туғандарымдай. Чираттағы резидент сәнғат училищесында бірге оқыған баяншы дусты тарафынан шәп кенә шаярту құрбаны болып қойған. Сөзіміз Рүстәм Ғалиев хақында. Дусты шалтыратып, әйдә тизрәк студияға кел, концертқа китәбез дип әйтүгә, Рүстәм оқуға бармыйча бар әйберләрен җыеп студияға чаба. Килеп җитсә, студия ишеге бикле, беркемдә булмый. Аптырагач дустына шалтырата. Әтегесе канәгать тавыш белән: "Мин сине шаярттым!" дип җавап кайтара. Шул вакыттан бирле Рүстәм мондый шалтыратуларга шикләнеп карый. Без шалтыраткач та ышанмады. Ышан, Рүстәм, ышан. Музыкаль каймакның син 6-нчы урынында бүген. Сағындым, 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 син қайда, син қайда, син қайда. Бір күні ұшырашып, бір күні табышып, мәңгіге қауышық біз әйдә. Жыл бураннар, қар яңгыр бар, кешкілде бола алмас, ұшырашуға барып бас. Жыл бураннар, қар яңгыр бар, кешкілде бола алмас, ұшырашуға барып бас. Қауышық, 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 син қайда, син қайда, син қайда. Hiç sönmez, sürülmez, hiç sönmez saf hisler, ak hisler qabızıq biz yanğa. Jil buranlar, qar yağlarlar, kişkirdə bulalmaz, ұшырашуға barıb bas. Jil buranlar, qar yağlarlar, kişkirdə bulalmaz, ұшырашуға barıb bas. Табышық, ұшырашық, қауышық, түн кеште, ақ түнде, алы таңда. Туз инде бәхетім, туз инде ашықыма, отларға сенімейлі хис алма. Жил бураннар, қар яңгырлар, кешкілде бұлалмас, ұшырашуға барып бас. Birinci beşlik aşık hem karşımızda Güldaniye Xayrulina. 85-nji yıllar Түбәнкаманың музыка училищесында билим алганда Алабугага концерт белән баргач, Güldaniye ханым Нәфисә Васылованың яшьлегем тугай җырын башкара. Артык тырышып, тавышын ук туры китереп җырлагангамы, концерт биткәч, аны кеше җырына авыз ачып торды дип сөйләгән сүзләр дә ишеткәле җырчы. Ул вакытта теле тавыш, уен кораллары, фонограмманың сүзе бөтенләй ят иде бит дип искалды 5-нче урын хуҗасы. Yazının suyu şəşəkləri Şimişlərə eylənən Ömür suda yoğağan Biraz qala tuqamay Yaratqan yar bilən birgə Uzğan ömür
Рафаэль Латыповка студент еллары онытылмаслык сабак берген. Әлмәт спорт училищесында укыган вакытларда авылга поездга утырып кайткан көннәрнең берсендә егет сумкасын өстәге шүрлеккә алып куя һәм йокыга китә. Сумкада өр-яңа спорт костюмы һәм Әлмәттәге туганнары тутырып җибәргән күчтәнәчләр була. Тик Казанга килеп җитеп уянганда сумкадан җилләр искән. Шушы хәлләрдән соң әле дә булса һәрбер эшен берничә кат тикшереп, җентекләп башкарам дип сөйләде 4нче баскыч иясе Рафаэль Латыпов. Bir yılmayıp qaradın nige Partayıp min gaşıkmır Gaşık yüzüne Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Şeşlerime ak düşer Yıl ötken sayın Birge canım yeşikşer Ömrünün melin Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Artlık jitse de Ömür ütse de Şallar tırse de Üzünü siyem Partlık jitse de Birinchi ishlikka da oyoq bosdik. Мәхәббәткә юк ара дип җырлаучы Сөмбел Билалова студент еллары үзе күңелле мизгел дип елмаеп куйды. Әлеге чорның һәр көне Сөмбел өчен аерым игътибарга лаек. Сәнгать институтында укыганда аларның төркемендә нибары 5 студент була. Нәкъ менә шуңамы бер гаилә шикелле яшәдек. Бер-беребез өчен бик кадерле идек дип 10 ел элек булган хәлләрен искә алды бронза хуҗасы Сөмбел Билалова. Сіңді сағыныдым деп Алласын қышып қына Әммені шошы шотылығымынан еримін ұшып қына Қара әлі, қара миңа Яратып қына қара Сезесін мі жанны қайын Мәхәбәтке юқара Қара әлі, қара миңа Яратып қына қара Сезесін мі жанны қайын Мәхәбәтке юқара Яннарымда булмағанда Син һәр вақыт уйымда Син бит минем йөрәгемдә Сөю дигән җырымда Кара әле, кара миңа Яратып кына кара Сизәсенме җанны кайын Мәхәббәткә юқара Кара әле, кара миңа Яратып кына кара Сизәсенме җанны кайын Мәхәббәткә юқара Син ул мине тормышымда бик бәхетле итүче Минем белән зур юллардан бергә парлап үтүче Кара әле, кара миңа Яратып кына кара Сизәсенме җанны кайын Мәхәббәткә юқара
Икенче урын хуҗасы сәнгать училищесында опера җырчысына укыганлыктан Моцарт, Гайден, Рахманинов әсәрләре белән яхшы таныш була. Әллә шуңамы, еш кына татар моңына сусаган Әнвәр Нургалиев дәресләр тәмамланып тулай торакка кайту белән үзе ясаган тавыш көчәйткечләр ярдәмендә бар халык ишетерлек итеп салават җырларын яңгырата торган була. Әлбәттә ки, укуга караганда җырчы булу теләге кеше үзенекен итә. Һәм нәтиҗәсен үзегез күрәсез. Соң дисен мәллә композициясе белән ул икенче урында. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята. Yürek komanda seni yaratan, iki arada tren kar yatan. Yürek komanda seni yaratan. Bilmimken bilen ömür itasen, tükenesindir. Ул бит мин түгел, миндә гөл сине сагынам шулай. Икенче ярым сиңа тиң түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел, икенче ярым сиңа тиң түгел. Үкенәсеңдер, ул бит мин түгел. Хит парадыбызның лидеры Алсу Азат Фазлыевларның өйләнешүе дә студент елларына туры килгәнгә, алар әлеге вакытны бер-берсенә дәрес биреп уздырганнар. Курс эшләрен башта Алсу кулдан язган, аннан Азат аларны компьютерда баса торган булган. Тик Азатның укуга сүлпәнрәк каравын сизгәнгәме, таякның юан башы Алсуга төшкән. Укытучылар тарафыннан еш кына Азатка әйт, китапханәгә барсын, шул битләрдәге шул әсәрне укып чыксын, кебек сүзләрне еш ишетергә туры килгән. Инде сүзне үзләренә тапшырыйк. Гөрләп кирәк яшәргә абсолют позиция. Күккә очкан тургайларны сагынып нигә еларга, янда сандугачлар сайрый, күңелне юатырга. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә. Kalın kirey belirge. Uf, tadimi dimi, tadimi, yaşarga da yaşarga. Gönüller tip birbirine, gürlep kirek yaşarga. Туганнар сол сәләмәт, шул зур байлык дөньяда. Ник биями утырыйк бит, кештер барда җаннарда. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, калын кирәк белергә. Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә. Гомерләр тик бер бирелә, гөрләп кирәк яшәргә. Шулай дип бер сәгать вакыт эчендә никадәр җырчының хатирәләрен яңарттык. Инде таралышсак та була. Хис кичерешләрен сезгә җиткерүче мин, магистратура студенты Айваз Садыров идем. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока.